Нурмөхәммәт хәзрәт, мин аңлавымча инде, бәлки хатадыр. Ул Хусаиновмы? Әйе, хәзрәт түгел, Нурмөхәммәт Хусаинов. Вот. Нәрсә? Мәскәүдә или үзе булганмы, үзе булмаса, кемедер булган. Мәскәү белән бәйләнешкә кергән. Һәм Мәскәүдәге кешеләр, чиновниклар әйе, Министерство образования, бәлки тагы да якынрак килгән кешеләрдер, гарантировали, что Нурмөхәммәт әфәндене кире эшенә утыртачаклар. Бу кайчан булды бу? Менә миңа бүген генә хәбәр иттеләр. Аңарга бик ышанма бу Дөресме, сүзгә. юкмы, Бу белмим. сүзгә ышанма. Деза булган. Монда очень много информации, примерно Деза столько булган, же версий, деза что булган, и, понятно. и по факту, что и по факту теге, не, Немцова примерно. Бер информация бар. Бу провокация, менә ниләр татарлар теге верный информация. Икенче версия, моны әйткәннәр, чтобы убрать министра образования. Мондагы. Его враги, АЕ, против министра. Провокацию вот сделали, чтобы татарлар не да, недовольство, чтобы убрать дигәнне. Өченчесе вариант, вот люди Муртазы убрали. Дүртенчесе инде официальные власти убрали. Официальный властька не керә ул. Мин все же беренче нине кар не там. Үзебезнең менә татар организацияләре теге официальный йөриләр. Шулар ниткәннәр, шулардан импульс киткән. Ә алар ни? Ни өчен шулай йөри? Ярарга тырыша. Ярарга тырыша. Ярарга тырыша.